Сәлам дуслар, Казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без рәссам Бакый Урманчы музейында. Бу музей Шапов урамы 20-нче йортта урнашкан. Бакый Урманчы татар рәсем сәнгатенә нигез салучыларның берсе булып тора. Урманчының иҗаты күп кырлы. Ул бер үк вакытта нәкыш остасы да, графикта, сынчы да, театр рәссамы да булган. Бу залда Бакый Урманчының төрле елларда иҗат иткән сыннарын күрә алабыз. Менә бу Габдулла Тукай сынын ул 1959 елда эшли. Ә менә бу кем икәнен таныдыгызмы, дуслар? Бу Дәртмән. Менә бу исә Каюм Насыйри. Бу сынны ул 1970 елда эшли. Казанда күптән түгел Шиһабеддин Мәрҗәнигә ачылган һәйкәл нәкъ менә шушы сын буенча эшләнелгән. Дуслар, менә бу агачтан эшләнелгән сын минем игътибарымны җәлеп итте. Гап-гади агачтан шундый сын ясар өчен нинди осталык кирәк, дуслар? Бакый Урманчы 1897 елның 23 февралендә хәзерге Буа районы Күл Ширкене авылында туа. Кечкенәдән үк бик кызыксынучан була. Аның әнисе шигырьгә яраткан һәм үзе дә төрле бизәкләр уйлап тапкан. Ә кечкенә Бакый аңа булышкан. Музейның икенче катында әдәби-музыкаль кичәләр үтә. Шулай ук монда Бакый Урманчының иҗаты белән танышуыбызны дәвам итә алабыз. Урал тау итәгеннән бырмаланып, тугайлардан тугайларга сыргаланып, салмак кына, иркенләнеп ярларына елга ага, моңланып, акрын гына. Бакый Урманчы киң кырлы шәхес булган. Ул шигырьләр иҗат иткән, күп телләр белгән, скрипкада уйнаган һәм бик матур тавышлы булган. Ул үзе дә рәссам булмасам, җырчы булып китәр идем дигән. Музейның бу өлешендә без аның шәхси әйберләрен күрә алабыз. Музейда рәссамның соңгы эшләренең берсе саклана. Күргәнегезчә, ул эшләнеп бетмәгән. Музейга килүчеләрнең игътибарын менә бу картина җәлеп итә. Ул Татарстан дип атала һәм 3 өлештән тора. Бер ягында Болгар, икенче ягында Зия, Свияжск, ә ортада Казан сурәтләнгән. Бу картинасы аша рәссам безне дус, тату яшәргә өндәгән. Бакый Урманчы сынлы сәнгатьнең аксакалы. Бездән татар поэзиясенә һәм музыкасына нигез салучылар кем дип сорасалар, Тукай һәм Сәйдәш дибез. Ә татар сынлы сәнгатенә кем күпер салган дисәләр, Бакый ага Урманчы дип җавап бирәбез. Сәяхәтебезне Нәкый Исәнбәтнең шушы сүзләре белән тәмамлыйм, дуслар. Ә бүгенгә менә шулар иде. Туган як тарихын өйрәнегез, бөек шәхесләребезне белегез. Сау булыгыз.